İmtihan. Rollerde Lida, Natalya Selezneva, Professor Раутбарт и мен Павлов. Эпизодlarda Tanış bulығыз İmtihan, Политехник институт. Бердің ме? Бердім. Нешелі? Бешлі. Конспектіңі бер. Янам. Yok aldılar indi. Ene okuyular. Bitini alıştıra alasız. Жетінші sonlı bilet. Бірінші сұрау. Синхрофазотронның ішлеу негізі. Костя, нешеге іштесің? Мен іштесің ме? Алло. Аңладым. Сені әйбәт іштім. Жетінші билетнің бірінші сұрауына жауап берем. Синхрофазотронның ішлеу негізіне магнит қыры білән құрылған кесекшелерін тезләту мәсләге қойылған. Тезләту мәсләге. Алға таба. Имен. Конспектің бар ма? Менің бірінде конспектларымда yok. Құмаша оламайлы. Сен нәрсе тыңлайсың? Ван Клиберн бар. Kitapxana. Сәлем. Сенің бар ма? Нәрсе? Мен сенен сұрадым енді. Сақ бол, гражданин, бүлінмә. Ғафу етіңіз, зинһар. Келесі бақша урамы. Бізнекі, әйдә. Ал. Кімге?
Исәнме, Зоя апа? Миңа ачкычны бирегез әле. Синең бүген имтихан бит. Тагын 3 сәгать бар. Ахиратым белән әзерләнәбез әле. Горчица. Угу. Тынчу. Битне алыштырма. Ира, süt әле. Иссе, шишин. Вакыт. Нәрсә? Бирдеңме? Дүртле. Син нәрсә? Тыныч, аңлашылды.
Билетны алыгыз. Профессор. Тагын ярыймы? Әлбәттә. Тагын. Ал. Син. Ничек инде син? Ой. Гафу итегез, профессор. Юк инде, сез. Гафу итегез. Икенче юлы килерсез. Арттырдым. Гүзәл йөрәге үзгәреп тора, һәм хыянәт итә. 1-2-3 сынап карыйм. Костя, ничек ишетәсең? 3-2-1. Ишетәсеңме? Исәнмесез, профессор? Исәнмесез? Нәрсә булды? Колагыма урта. Бу сезгә комачауламасмы? Юк, профессор. Борчылмагыз. Киресенчә. Ярдәм ите. Имтиханнан берни дә бүлдерми. Бу нәрсәгә? Бүген сезнең ниндидер бәйрәмме? Имтихан минем өчен. Һәр вакыт бәйрәм, профессор. Мактаулы. Әйдәгез. Билет. Тугызынчы билет. Ишетәсеңме? Нәрсә дидегез? Нәрсә? Нәрсә ишетәсеңме? Мин ишетәсеңме димәдем. 9-нчы билет, анда бирем дидем. Аңладым. Әзерләнегез. Яхшы. Имән, ишетәсеңме? Ишетәсеңме? Әппәрәмән аңламадымы? 9-нчы билетның 1-нче соравына җавапны укыйм. Димәк былай. Нәрсә булды? Колагым ата. Димәк болай. Уйлап табу өчен 5-ле. Имтиханнан 2-ле. Профессор әлбәттә әпрәмән, ләкин аның җиһазлары бар. Ишетәсеңме? Ничек ишетәсең? Мине ничек ишетәсең? Алыгыз. Бик зур рәхмәт. Саша. Бирдеңме? Бу кем? Кайда? Анда. Ушо. Бу бит Лида, параллель агымнан. Лида. Гаҗәеп кыз. Нигә мин аны моңа кадәр күрмәдем? Әйдә таныштырам. Юк. Ярар инде. Лида. Анда кил әле.
Бирдеңме? Бирдем. Ничәле? 5ле. Котлыйм. Рәхмәт. Таныш булыгыз. Лида. Петя. Саша. Лида. Мегас. Мин киттем. Менә мин өйдә. Сез монда яшисезме? Әнә 5нче катта минем 2 тәрәзә. Сезнең яхшы район. Монда булганым юк әле. Курыкмагыз. Бу яңа күршеләрнеңдер. Ә мин ничек үтәрмен? Бик гади. Безгә бүлдерү кирәк. Эт миңа булыр. Ә сез тиз генә йөгереп үтәрсез. Яхшы. Жучка. Джек. Джек. Дамка. Дымка. Полкан. Полкан. Альмочка. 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 Әйдәгез. Өметсезләнмәгез. Сезнең белән казалык юкмы? Бар, докторский. Бирегез. Докторский иде, хәвәскәр булды. Ә бу нәрсә? Йокы даруы. Ә ул аңа Юк, бөтенләй зарарсыз. Әйдәгез, керештек. Бобик. Юк, Бобикка. Боб. Менә. 3 минуттан тирән сәламәт йокы башланачак. Менә, карагыз. Шулаймы? Кем җиңәчәген күрербез әле. Мин хәзер. кире ничек кайтасыз? Хәзер болай итәбез. Минем боерык буенча сез ишекне ачасыз, ләкин онытмагыз. Минем боерык буенча гына. Тотыгыз. Әйдәгез башлыйбыз. Шулай. Ачыгыз. Менә булды. Ләкин җыяу менәсе була инде. Авыр түгел, лифт еш ватыла. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Лида, Сезнең белән танышырга шатмын. мин дә. Сау булыгыз. Сау булыгыз.
Саша, Ә? бу нәрсә булган? Кайда? Менә, Эт баласы. әйдәгез миңа менәбез, тегәрмен. Юк, беренче тапкыр кунакта. Ярар Һәм монда инде. килеш. Әйдәгез, киттек. Юк инде. Юк, Лида. Әйдәгез инде, әйдә. Ничек син әйберләрне күзәтүсез калдырдың? Анда бит Рекс. Ул әйберләр яннан китмәс. Минем тамак авырта. Тамак Тамак. һәм баш. Һәм баш. Миссис. Миссис. Исәмсез. Нәрсә бирдеңме? 5ле. Афәрин. Ахиратың? Белмим. Әйдәгез. Сау булыгыз. Борылыгыз, мин тегәрмен. О, юк. Әйдәгез, мин үзем. Яхшы. Ярар, сезгә комачауламам. Лида. Барсы да әйбәт. Мин хәзер. Лида. Ярослав Смеляковның минем иң яраткан шигыре нинди икәнен беләсезме? Нинди? Менә тыңлагыз әле. Кечкенә ак йортлар буйлап акациялар чәчәк ата. Лида исемле әйбәт кыз көньяк урамында яши. Тәрәзә пыяласында чагылып, ул ашыкмыйча дөнья буйлап бара. Дәвамын оныттыгызмы? Тәрәзә пыяласында чагылып, ул ашыкмыйча дөнья буйлап бара. Лида исемле әйбәт кыз. Нигә ул шулай әйбәт икән? Бу хакта күрше өйдә торучы малайдан сорагыз. Ул бу исем белән ята һәм бу исем белән тора. Яраткан аяк киеме баскан таш плитәләрдә тикмәгә генә Лида исемле әйбәт кыз дип ул
Мөтсезләнеп язып куймаган. Кешеләрне малайның үҗәт теләкләре игътибарсыз калдыра алмый. Шулай Пушкин гашыйк булгандыр. Шулай Нәрсә булды? берни дә. Мин кайда туктадым әле? Пушкинда. Пушкин. Анда мөгъҗизалар, шүрәлеләр йөри. Су анасы. Туктагыз әле. Нинди су анасы, Саша? Ботакларда асылынып тора. Утыра. Минемчә, сез артыгын әзерләнгәнсез. Кая әле? Юк. Юк, мин артык әзерләнмәдем. Бу башка нәрсә. Лида. Минем сезгә бер җитди сорау бирәсем килә иде. Бу минем өчен бик мөһим. Сорагыз. Әйтегез әле, Лида. Сезнең былай булмыймы? Беренче тапкыр каядыр киләсез дә. Сез әйтерсең монда инде булдыгыз. Һәм барсы да сезгә шундый таныш әйберләр, исләр, тавышлар. Сезнең алай булмыймы? Юк, булмый. Кайда һәм кайчан кем белән булганымны һәр вакыт хәтерлим. Ләкин минем була шикелле. Тыңлагыз, менә хәзер мин монда булдым кебек тоела. Сез нәрсә, Саша? Әйе. Мин монда барсын да күрдем. О. Хәзер мин бу пәрдәне ачам да. Аның артында бәллүр савыт булачак. Булдым. Саша, сез бит телепат. Вольф Мессинг. Шулаймы? Шулай. Әйдәгез тикшереп карыйк. Әйдәгез. Сез ишек артына чыгасыз. Чыгам. Мин теләгемне кагазга язармын. Теләгең. Аннары тикшерү өчен. Сез кергәч, мин теләгемне үтәргә дип уйлап торырмын. Үтәргә. Әйе, Яхшы. яхшы. Әйдәгез. Әйдәгез. Хәтфә аюны табыгыз. Лида. Кирегез. Белдемме? Диярлек. Алайса тагын бер кабатлап карыйк. Вакыт. Иртәгә күрешербез. Юк. Иртәгедән соң. Иртәгедән соң имтихан. Минем дә. Иртәгә мин әзерләнәчәкмен. Мин дә.
Димәк, иртәгәдән соң, имтиханнан соң. Әйе. Иртәгәдән соң, имтиханнан соң.